Албет 24 мәртәбә уза. Хәерле көн, исәмез, хөрмәтле коллегалар. Без 24-нче Петрау Республика Керәшен мәдәният бәйрәменә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең бүгенге спикерлар Белоусова Людмила Даниловна, Татарстан Республика Керәшеннәре иҗтимагый оешмасы башкарма комитеты җитәкчесе һәм Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк директоры, Спиридонов Степан Петрович, Мамадыш районының мәдәният бүлеге мөдире, Татарстан Республикасы Керәшеннәре иҗтимагый оешмасы идарәсе әгъзасы һәм Макаров Геннадий Михайлович, фольклорчы галим, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Безнең бераз гына хата киткән менә бу баннерда. Петрау 14-нче мәртәбә түгел, 24-нче мәртәбә уза, хөрмәтле коллегалар. Шуңа күрә пресс-релизларда билгеләнгән дөрес цифрага игътибар итсәгез идем. Людмила Даниловна, иң беренче булып сүз сезгә. Быелгы Петрауда ничә кеше катнаша, ничә коллектив, алар кайсы Татарстанның кайсы районнарыннан, белүемчә, Россиянең төбәкләреннән дә килүчеләр бар. Шул хакта сөйләп узсагыз идем. Микрофонны кабызыгыз. Әйе. Все булды. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Менә без 24-нче тапкыр Петрауны уздырырга җыенабыз безнең республикада. Беләсез инде, Мамадыш районының Җири авылында тырлау аланында ул безнең урынын алыштырмый. Шушы еллар буенча шунда шушы тырлау аланында узып бара. Безнең быел бәйрәмебезгә республиканың бөтен район шәһәрләреннән 50-дән артык фольклор коллектив киләчәк. Фольклор коллектив киләчәк һәм солистлар киләчәк фольклор бәйрәменә. Һәм инде шулай ук заявкалар җибәрделәр. Күп кенә сәнгатьчеләр, осталар, мастерлар. Олар инде анда үзләренең осталыкларын, сувенирлар, анда кемдер ясаучылар, үрүчеләр, тукучылар, чигүчеләр, без шундый осталарны да көтәбез. Һәм инде Россия регионыннан, 4 регионнан, Чиләбе өлкәсенең Нагайбәк районыннан, Удмуртия республикасының Грахов районыннан, Мари-Эл республикасыннан һәм Башкортстанның Бакалы районыннан без кунаклар, фольклор коллективлар көтәбез. Алар безнең менә ел сайын киләләр, төрле регионнардан киләләр, быел менә шундый регионнардан. Һәм инде безнең 12 кызыбыз быел Керәшен шибәре конкурсында көч сынашачак. Һәм безнең конкурс таләпләре буенча без республика Керәшен шибәре һәм Мамадыш районының Керәшен шибәрен билгеләячәкбез. Мамадыш районыннан 3 кыз, республикадан 7 кыз катнаша безнең конкурста. Мамадыш районыннан менә Балык Бистәсе районыннан, Менделеевскидан, Түбән Камадан, Чаллы шәһәреннән, Питрәчтән, шушы районнардан без конкурсантлар көтәбез. Аларның инде конкурс башланды. Аның инде беренче туры узды. Аның йомгаклау туры Петрау мәйданында узачак. Шуңа күрә менә көтәбез Керәшен шибәре конкурсына. Бу инде традицион конкурс, чөнки көн сайын, ел сайын Петрау бәйрәмендә кызлар сайлаганнар бездә. Бик зур рәхмәт сезгә, Степан Петрович. Мамадыш районының ничек әзерләнә бүгенге көндә һәм программага да тукталып узсагыз иде, чөнки менә программадан күренгәнчә монда балалар мәйданчыгы да бар һәм гомумән сәгать 16-дан алып кичкә кадәр бик кызыклы һәм бик тыгыз программа булачак дип өметләндерделәр. Чыннан да менә быел кабат 24-нче мәртәбә традицияләргә тугры калып име, без бәйрәм уздарга бик ныклап әзерләнәбез. Тырлау аланы гөрләп тора. Тракторларда, машиналарда, кешеләр дә, чалгы белән дә, тренер белән дә, име, алтасталары да, художникларда бөтенесе бик тырышып эшлиләр, аланны әзерлиләр. Бүген инде ул әзер булып бетте. Программабыз гомумән алганда ул традицион программа.
без традицияларга тугры калып, аны кардинально үзгәртмибез. Без аны матур яңа элементлар белән бойтабыз гына. Келгәндә ул былай, сәгать 5-тә традицион безнең ат чабышы. Ул ат чабышы барган арада сәгать 4-тән бирле инде балалар мәйданчыгы дөрес эшли тора. Чөнки анда килгән халык балаларны яртып киләләр. Ул балалар мәйданчыгы 4-тән эшли. Менә 5-тә зур кунакларыбыз да күрсен өчен, башкалар да күрсен өчен ат чабышлый башлыйбыз. Ат чабышы инде ул безнең төрки телле халыкларга хас бәйрәм шулай бит. Бәйге ярыш шуның белән башлыйбыз. Аннары без кунакларыбыз зур кунакларыбыз белән бергә алаңга таба үтәләр елга аркылы үтү үзе бер худурлык манзара ул. Анда фольклор ансамбльләр, матур җырлар белән, керәшен музыклар белән барлык кунакларны каршы алалар. Матур бизәлгән баскычлар аркылы узалар, баскыч басмалар аркылы, күперчекләр аркылы узалар. Теге якка чыккач, елга буйлап оңга таба киткәндә, менә Людмила Даниловна әйтеп китте бит, чигүчеләр, тегүчеләр, башка һөнәр осталар, күп төрле һөнәр осталары анда җәрминкәсе, безнең шулай дип атадык, җәрминкәсе тарлау дип атадык, анда 30лап ишектә осталар, һөнәр осталары утыралар, алар каршы алачак кунакларны, бәйрәм кунакларын, анда алар янына утырып, алар белән бергә алар ясый торган сувенирларны, алар ясый торган эшләнмәләрне эшләп карарга була, мастер-класс уздыралар алар. Шул вакытта сатып алып китәргә дә була. 30 ишек елга буйлап. Аннары алга таба барганда түрдә әле кала яшьләр җыены уза торган зур аланыбыз. Яшьләр җыены безнең эшли башлый. Сәгать 8-дән төнгә таңга таба 12-гә кадәр эшли торган яшьләр җыены. Сәхнәсе бар, зур сәхнә белән, алар анда яшьләр җырлыйлар, бийләр, сәхнәдән стильләштерелгән керәшен җырларына кушылып бийләр, аралашалар. Менә шәпшен яшьләр җыены була, Алла бирсә. Ул безнең традицион ел саен яшьләр бик теләп ул мәйданнан аерылмыйча да шунда торучы яшьләребез бар. Булга таба киткәндә, сулга таба китәбез, аннары кайтабыз булга таба әйме. Сулда безнең инде 2нче елны зур күлебез, 400 метр озынлыктагы күл, 100 метр киңлектәге без аны Ясалма күл, су керттек, инештән бер су керттек. Анда безнең балык тутуларда була, катамараннарда, йөзүләрдә була. Анда безнең быелгы бәйрәмнең сюрприз дип әйтгәндәйме. Хәзер инде biz аны беренче җирдә әйттек, кемнәр икән, флайпартистлар икәнләр, һәр сюрприз түгел. Но ул бик матур күренеш, көндез һәм төнлә чыгышлар, подсветкалар белән инде төрле төсләр белән яктыртып костюмнар ул бик матур күренеш тамаша бит ниме. Менә шул булачак. Булга таба килгәндә, анда инде безнең зур балалар мәйданы. Балалар, ял итә торган балалар уйный торган зур алан. Ул зур аланны без тагын яңарттык быел. Анда башка елны килгән кешеләр менә быел килгәч күрерләр. Шуннан да шул вакытта заманча, шул вакытта бик халыкчан милли алан. Анда балалар белән эшләүче безнең модераторлар дип битне современный, алар да бар, тәрбиячеләр дә бар, балалар белән төрле халык уеннары, хәрәкәтчән уеннар уйный торган, зирәклеккә басым ясый торган уеннар, менә күп төрле уеннар, бик күп балалар белән 10-га кадәр эшләячәк. Ул безнең балалар белән ул алан, аның сәхнәсе дә бик зур, 12 метр киңлектә, 8 метр тирәнлектә зур сәхнә. Балаларны оннан инде артыгын уйнатып булмый, балалар бит әйме. Аннан ул сәхнәдә дәвам итәчәк безнең фольклор коллективларының концертлары. Безнең фольклор коллективлары бик күп килә. Менә Людмила Даниловна әйтеп китте. Аларны бөтен сәхнәгә сыйдырып бетергә кирәк. Килгән кунакларның барысын да җырлыйсылар килә. Төбәктәге алар төрле төбәкләрдән алып килгән гадәтләр белән бәйләнешле җырларны күрсәтәселәр килә әйме. Шуңа күрә аларга без быел тагын өстәп менә бер майдан бирә алабыз, сәхнә бирә алабыз, алар алып килгән җырларын җырлап бетереп, рәхәтләнеп кайтып китсеннәр өчен инде. Ярар. Хәзер булай да барганда безнең зур мәйданыбыз бар, матур мәйданыбыз бар, Димче аланы. Димче аланы безнең традиционный Димче
Карчык дисәң, ничек не то булган? Димче хатын дип әйтергә мисән. Димче гөрпи пишмагы. Димче гөрпи пишмагы дип әйтергә. Димче гөрпи аланы ул быел. Ул быел целый алан. Ул анда безнең төп димчебез инде ничә еллар Аграфена Антоновна Васильева атказанган артистка бит ул үзенең Татарстаннан шулай мәле. Evet. Шипши. Bütün yollarını bile тұрған. Bütün Крәшін дүниясын үтәле біле тұрған. Ярдәмшілері білен бірге, фольклор коллективлар білен бірге, олар яшьләрне кабул итеп, яшьләр анкеталар тутыртып, аларны таныштырып, аралаштырып, менә шул демче пишмагы элек аталган хәдер демче алана шул аланнан узган безнең шактый гына парларыбыз бар. Шунда Петрауда танышып, аннары гаилә корган. Инде хәзер балалар үсеп җиткән гаиләләргә кадәр бар. Ондагы кешенең күплеген күрсәгез, ул пишмакның популярлыгын күрсәгез, ул димче гөрпи пишмагы безнең әле Петраудан соңда 1 ел эшли, чөнки анда калдырган телефоннар, анда калдырган анкеталар, анда калдырган пожеланиялар, аларны мәш китереп, бер-берсе белән кавыштырып, берләштереп, бер-берсенә шалтыратып. Якынча ничә гаилә корылды менә шушы демче пишмагының эшенә? Менә аның статистиканы алып барырга кирәк әле. Статистикасы билгеле юк. Без менә мөрәҗәгать иткәндә килеп чыгалар, менә шунда танышкан идек дибеме. Без бүгенге көндә мин үзем мәсәлән 3-4 гаиләне беләм. Минем махсус рәвештә кызыксынганым юк иде. Без аның белән кызыксынучылар битәннәр. Но мин 3-4 гаиләне беләм үзем дишне. Күп бар. Балалар үсеп биткән гаиләләр дә бар. Хәзер демче аланнан балага таба булсак, безнең Жирона байлыклары дигән алан бар, зур гына, матур гына алан. Анда безнең халык бит инде елга буенда булгач балыкчылык белән дә шөгыльләнгән, болыннар булгач тирлекчелек белән дә шөгыльләнгән. Менә шуның белән шөгыльләнгән, шуның белән бәйле халык тормышы күренешләре. Аннан тыш анда безнең теге өйчекләргә сыймаган һөнәр осталары да урнаша, мастер-класс урнаштыручылар да урнаша. Балалар анда без хайваннарда урнаштырабыз әле читлекләрдә балалар бик теләп ул хайваннарны сыйпыйлар, танышалар. Хайваннар күрмәгән балалар да бар икән әле, йорт хайваннары. Ну шәһәрләрдән киләләр бит безнең. Шәһәрләрдән бик күп килүчеләр балаларын ияртеп. Балага таба алга таба барганда анда безнең инде зур Крәшен Журтта түгел, йорт җире. Крәшен йорт җире. Подворье диләр бит әле русча инде. Большое Крәшенское подворье. Крәшен йорт җире. Каралты, Каралтысы. Анда безнең өйләр тора ике яктанда. Ул өйләрдә безнең урнашалар төрле районнардан үзләренең көнкүрешләрен күрсәтәләр, өйнең бизәлешендә, йолалар күрсәтәләр, җыр биюләрендә алар үзләрен күрсәтәләр көнкүрешләрен. Мәсәлән, кергән аңа анда иң беренче өйне сорадылар Чиләбе районы Нагайбак районыннан. Нагайбак Крәшеннәр. Алар үзләрен көнкүрешләрен шунда күрсәтәчәкләр. Шушы подворьены, шушы Крәшен йорт җирен күреп чыган дигән кеше алар белән танышып, аларның мәдәнияте белән, җирле мастерлары белән, хәтта осталары белән, һөнәр осталары белән, җирле үзенчәлекләре белән аларның танышып китәләр. Аннары китә безнең Күкмаралар үзләренең үзенчәлекләре белән йорт. Аннары китә безнең балык бистәләре. Тыйыкка киткәч анда безнең Питрәчләр, Алабугалар һәм Грахаулар, Удмуртиядан Крәшеннәр. Уртада ике зур йорт бар, аның берсен без музей итеп ел сайын бизибез күрсәтергә безнең Петрау бәйрәменең үсешен, Петрау бәйрәменең күркәмлеген күрсәтә торган бик матур музей инде ул. Аның янында безнең Крәшен сые дигән кафе. Тәбикмәк. Ресторан. Теләгән дигән ресторан. Истеме тәбикмәге. Теләгән кеше артык акча түкмичә генә, шунда бик тәмле итеп Крәшенчә тамагын туйдырып чыгарга мөмкин булачак. Менә. Шулай бу Крәшен йорт җире аланында, мәйданында дип әйтгәндә бар безнең Манча, Чепшан Манча.
Тирәң шикер шәһәрдә мөмкин. Аны күреп китәргә була ничек иттереп авыл җирендә әйтик менә бүгенге көндә керәшеннәр манча тоталар мәсәлән. Ул борынгы манча түгел. Борынгы заманда бит манчалар нинди генә булмаган. Кара манчасы да булган, землянка манчасы да булган, әйме. Бу ак манча, матур манча. Шуның янында күрсәтеп торачаклар ничек иттереп яхшы манча себеркләргә бәйләргә була, сихәтле булсын өчен, дәвалы булсын өчен, нинди үләннәр кыстырырга кирәк, нинди чәчәкләр кыстырырга кирәк, ничә тапкыр чабарга кирәк икән, әйме? Менә шундый мастер-класс, шуны өйрәнеп китәргә була, пожалуйста. Аның янында бар бик матур гына беседка, анда табигатьтә үскән чәчәкләрдән хозурланып кире утырып селфи төшерергә була, үзеңне фотографировать итәргә була, менә теләгән кеше, пожалуйста. Хәзер шәһәргә инде без бу Керәшен йорт җире подворье территориясеннән шәһәр тәйме, алга таба китик. Янәшәдә Керәшен шибәре бәйгесе уза торган майдан. Бу майдан зур сәхнә белән, Керәшен подворьесында тоже зур сәхнә. Тоже бик матур, шулай бик матур зур сәхнә, анда безнең башыннан башынан ахырына кадәр анда безнең фольклор коллективлар чыгыш ясыйлар. Аерым Керәшен җырлары белән дан тота торган җырчылар чыгыш ясыйлар. Бар бит шундый җырчылар именно Керәшенчә җырлап матур дип бирә торган. Алар чыгыш ясыйлар. Менә шәһәр инде хәзер кабатныйга Керәшен шибәренә. Керәшен шибәре сәхнәсендә безнең кызлар бәйгедә, жюри утыра, аны карап утыручылар, алар өчен лаф урып, җан урып утыручылар күп була инде, болельщиклары. Людмила Даниловна әйтеп узды инде, ничә шибәр безнең быел ярыша икәнен мин кабатланып тормыйм. Хәзер аларны узып, анда сәүдәрәтләре була, сәүдәрәтләрендә инде теләгән әйберне сатып алырга була, теләгән азыкны сатып алырга була, мороженыйны, бүтәненме дигән шикелле инде Керәшенчә күзикмәгенме, ватрушкасынмы, дурышмак дип атала, әйме? Һәм алга таба. Алга таба баргач, инде анда безнең төп майдан, анда зур сәхнә белән, түгәрәк майдан ул, аның тирә-ягында скамейлар куелган, амфитеатр шикелле берсеннән-берсе рәтләр югарырак, бер-берсенә күренсен. Түгәрәк сәхнә уртасында, анда безнең сәгать 6-да ачылыш башлана, официаль ачылыш бәйрәмнең. Официаль ачылыш вакытында бик матур иттереп җыр бию композициясе күрсәтелә. Тематик композиция, ул безнең Керәшеннең тарихына, Керәшеннең мәдәниятенә, Керәшеннең менә шул тарихи үткән юлына, традицияләренә, язмышына шулай багышланган эчтәлекле бик матур композиция. Ул композициядә бик матур костюмнар белән чыгыш ясыйлар, шәпшен Керәшен костюмнары белән чыгыш ясыйлар. Менә кайсы бер кеше, менә шул композицияне күрер өчен дә мин Петровга ел сайын барыр идем дип, ел сайын килүчеләр бар. Ул композициянең хедлайнерлары безнең Берменчек ансамбле. Композициянең хедлайнеры Кызыл линиясын тота Берменчек ансамбле. Ул безнең горурлыгыбыз Керәшен дөньясының, Керәшен мәдәниятенең. Композицияме, анда инде тәбрикләү сүзләре, безнең олы кунакларыбыз тарафыннан бәйрәм белән котлау сүзләре. Петрау гимны, олы түгәрәк уен. Петрау гимны, олы түгәрәк уен, хоровод узачак. Быел тагын да матуррак булачак. Әйме? Аннан соң ул берәр сәгатькә сузыла. Безнең ачылыш, котлаулар, бүләкләүләр. Сәгать 7-дә башлана инде сәхнәнең эше, шул мәйдандагы сәхнәнең эше. Мәйданның үзендә халык уеннары, анда көрәштә, анда башка төрле халык хәрәкәт спортивный уеннары, шул сәхнә мәйдан уртасында бара, бик матур бара, ул мәйданна кеше üzülмәй аннары. Каршыда зур сәхнәдә эстрада җырчылары да, халык җырчылары да, халык җырын җырлаучылар да, җырчылар, шулар башкаруында бик матур программа ахырга кадәр дәвам итәчәк. Ул сәхнәдәге хедлайнер инде безнең быел. Әйтикме? Бүтәнлектә бөтерәсе килмәсләр инде булар, Сан Петрович. Әйтегез инде, без шуның өчен монда җыелдык. Кадәр итеп сөйләдегез, инде журналистлар килмәс дип борчыла башладым. Килерләр.
Аларны күрер өчен, демәк, кемне күрер өчен без быел килергә тиеш? Сюрприз булсын. Кимине, Без бик күптәннән бирле салаватны чакырмаган идек. Үзебезнең салаватны онытабыз да, әллә кайдагы йолдызларны чакырабыз инде. Теге әйтәләр бит, туган илеңдә кем юк дип, нет пророка в отечестве. Туган илеңдә кем була пророк? Пәйгамбер юк дип. Шуның шикелле, ничә салаватны хедлайтнар итеп чакырабыз быел. Степан Петрович, сіз шундай тәмләп, шундай матур итеп сөйлейсіз, ләкин безнең әле Геннадий абыга да сүз бирәсебез бар. Чөнки мен ышанам, безнең коллегаларның да сораулары бик күп. Геннадий Михайлович, менә гомумән Петрауның төп мәгънәсе һәм бу бит инде бик күп философик мәгънәләргә ия булган халык җыены, халык бәйрәме. Менә шул турыда кыскача гына сөйләп уссагыз иде. Микрофонны куш. Чынлап та Петрау ул бик тирән тамырлы чын халык бәйрәме. Бұрынғыдан келген Петрау бәйрәмендә элекеге җыен традицияләре дә саклана. Ул беренче чиратта бөтен туганнар, ырулар җыелып, күрешеп бәйрәм итә торган көн. Петрау ул шулай ук туганнар очрашу гына түгел, әле ул яшьләр берсе белән берсе танышу бәйрәме дә. Чөнки улылар аралаша, ул тормыш турында уйлый, яшьләр аның исәбе башка. Алар үзләренә киләчәккә парлар сайлый. Шуңа күрә уен, менә түгәрәк уен традицияләре дә әкренләп Петрауда яңа сулыш алып, яңа форматта дәвам итә. Ул Петрау традицияләрен яңадан менә шушы көнгә яраклы итеп яңа күзлектән аларны актуальләштерү миңа калса Петрау бәйрәмендә бик ачык чагылыш таба. Алдагы көндә безнең бу Петрау бәйрәменең тагы да үсеп, яңарып, яңа элементлар истәлеп, матур бәйрәм булуына шаныш бик зур. Шуңа күрә инде менә Петрау бәйрәмендә әгәр дә менә без карасак, бу прологларны анда без күп кенә кызыклы әйберләр күрә алабыз. Менә берсен генә әйтим. Әгәр дә берәр кешенең кызы кияүгә чыкса, Петрауга ул аңа тырма бүләк иткән. Ни өчен? Яңа семьяга барып, пишән җыя башларга өйрәнсен дип. Чөнки Петраудан соң башланган нәкъ менә пишән чабу җыеннары, пишән чабу өмәләре башланган. Аннары инде менә бу Петрауда да шулай ук була. Элекке заманда бит инде Петраудан соң ажаганнар, нәҗәгайлар башланган. Менә кинәт кенә капыл гына ут яктыртып китә кырлар өстендә. Менә ул имеш борынгы заманнарда күк кошлар очып барган. Менә шуларның койрыклары шундый төрле төстә булып балкып торган. Имеш менә шул нәҗәгай диләр, ажаган менә шул борынгы аждаһа да дигәннәр бит инде. Менә шулар очып барганнарын да без күрербез. Әлбәттә, әгәр дә без күк өстендәге балкышларны күрмәсәк, барыбер без бик шәп фейерверк күрербез. Анда искиткеч матур фейерверк була. Бу да менә иске традицияләрнең яңартуның бер өлеше. Ожаганны олицетворяйтайны. Әлбәттә, Петрау турында бик озак итеп сөйләшеп була, сөйләп була. Аның потенциалы бик зур. Моңарга тагын өстәп әйтеп була инде. Петрау ул бит жюридә генә үтми, ул безнең бөтен районнарда, күп кенә авылларда да үтә. Шуңа күрә жюридәге Петрауны без Петрау фестивале буларак беренче чиратта кабул итәбез. Чөнки ул үзенә күрә бер йомгаклау бәйрәме. Мин үзем Петрауга барырга ни өчен яратам? Анда кемне генә күрмисең. Элеккедән
дуслар, иптәшләр, туганнар, гел инде аларны күрермен дип уйламаган кешеләр белән очрашып, үзенә күрә бер күңел бәйрәме булып тора ул. Республика җыены. Безнең менә районнарда, шәһәрләрдә Питрау бәйрәме 12 июльдә үтте. Безнең менә бу 16 июльдә bütün rayonlarda, республикаларда шул бәйрәм иткән халыкны без бергә җыябыз. Шулай бит безнең Тырлауда шишмә бар, бик сихәтле сулы, целебная вода дибез бит инде, Тәпи шишмәсе дип атала. Аның белән легендалар белән бәйләнгән. Менә килеп Тәпи шишмәсенә су ичеп китсәгез, безнең анда елның елында коллективлар җырлашып барып, анда фотосессияләр узып кайталар. Шул шишмәгә таба килгән кешегә шишмәнең суын күреп татып китәргә була. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Рәхмәт депутатлар форум. Исәнмесез. Инде уеннар буенча соравым бар иде. Безнең бит Питрауда көрәш таңга хәтле бара. Таңга хәтле көрәшкән көрәшчеләргә нинди эксклюзив бүләкләр әзерләдегез? Рәхмәт. Көрәштән да безнең таңга кадәр бара, ераклардан да киләләр. Питрауда шын яхшы көрәш барын белеп эксклюзив бүләк. Бу заманда, заманча тормышта, современный тормышта иң эксклюзив һәм теләгән бүләк ул акча кәнешне. Акчаны битләсәң шәт була. Акчага теләгән әйбергәндә ул була. Шулай бит. Безнең бүләк машина. Элекке заманда ул Питрау тәкәсе булган. Чөнки Питрау тәкәсе ул үзенә күрә Питрауның бер дә символы да. Менә яңа гына туган бәрәннәр арасында бер матур бәрәнне сайлап алалар да, аңа берәр кызыл тасма бәйләп куялармы, матур итеп аны асрыйлар, күбрәк ашаталар. Питрау көнне безнең бит Питрау уразасы бара. Питрау уразасында авыз ачканда менә шул тәкәне кунаклар өчен әзерләп, беренче тапкыр менә инде итләп, майлап, шуның хәтле истә калырлык Питрау тәкәләре буенча да менә әйтеп китәсем килде, чөнки машина да, акча да була. Менә Питрау тәкәсен алу, ул үзенә бер дан. Но Питрау тәкәсеннән безнең үзгән юк батырларны, ул була. Аннан тыш ул машина. Рәхмәт, тагын сораулар, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Әлбәттә. Көрәшнең шибәре буенча соравым бар иде. Таләпләре һәм этаплары турында тулырак таныштырып китмәссез микән? Безнең башта сойлап алу туры этап узды. Без аны үзебезнең Яков Емельянов исемендәге культура үзәгендә үткәрдек. Аннан соң шибәрләр белән без әзерлек турлары уздырдык. Бию турына әзерлек, интеллектуаль турлар буенча әзерлек, традициялар буенча әзерлек. Менә алар безнең инде хәзер бүгенге көндә алар һәрберсе визиткалар әзерләделәр. Алар буенча әзерлек. Алар инде менә әзер булып, хәзер үзләренең бүтән әзерләгән әйберләрен, талантларын күрсәтергә 16 июльдә җыелачаклар Тырлау аланында. Алар видео визиткаларда да хәтта әзерләделәр. Анда безнең экран булачак. Алар һәрберсе сөлгечегә, кызларның һәрберсе сөлгечегә һәм үз кулы белән ипи пешерә. Ул сөлге белән алар икмәкләрен алар үзләрендә чыгарып, матур итеп күрсәтергә, үзләренең визиткаларын эшләргә, экранда үзләрен күрсәтергә. Һәрбер кыз үзеннән иҗади номер әзерли. Анда безнең быел шул кадәр кызыклы контингент. Безнең анда фотографлар да бар, безнең анда тегүчеләр дә бар, безнең анда кулинарлар да бар. Бүтән елларны кемдер бии, кемдер җырлый, кемдер нәфис сөйләде. Менә быел безнең кызлар усталыкларын менә шундый төрле күрсәтәчәкләр. Людмила ханым, әмнә көрәшен шибәренә иң башта ничә кеше катнашырга теләк белдерде? Һәм сойлап алу турыннан соң ничә кызга? Безнең 15 кыз теләк белдергән иде, без 12 кызны сойлап алдык. Әлбәттә без андый строгий рамкалар куймыйбыз. Чөнки
Біз бит сайламыйбыз кызларны нечкә биле, буйысына. Буенча сайлыйсыз? Менә без кызларны сайлыйбыз. Безнең керәшен шибәре ул юлаларны белә торган, үз халкын ярата торган. Ул үзенең менә әбисенең сандыгыннан шын керәшен киемнәре киеп килергә тиеш конкурска. Ул керәшен киемен аңлата белергә тиеш, мәгънәсен аңлатырга, презентовать итәргә. Шуңа күрә бу безнең матурлык конкурсы гына түгел, матурлык һәм талант конкурсы. Менә безнең быел интеллектуальный тур була безнең һәр ел. Без аның темаларын алыштырып торабыз. Безнең быелгы интеллектуальный тур булачак Татарстан халыкларының бәйрәмнәренә багышланган. Чөнки безнең быел бит Россиядә Татарстан халыклар культурасы елы шулай бит. Безнең менә монда республикада Уя, Горанбутон, Каравон, Симык, Балтай күпме бәйрәмнәр узды. Менә шушы халыкларның бәйрәмнәрен безнең кызларыбыз аңлатып бирергә, матур итеп таный белергә, аңлатырга, сөйли белергә тиеш. Менә шундый интеллектуаль турлар. Әлбәттә инде алар иң беренче чиратта үзләренең йолаларын белергә тиеш. Менә әгәр дә ул җырлый икән, ул авылдан үзенең әбисеннән борынгыдан килгән җырны җырларга тиеш. Әгәр дә ул менә бии икән, ул үзенең авылыннан өйрәнгән биюне бирергә тиеш. Шуңа менә шулай иттереп без омтылабыз традицияларын саклап каларга, һәр авылның, һәр районның, регионның үзенең үзенчәлеген сакларга. Һәм менә безнең кызларыбызда шушы йолаларга, борынгылыкка, үзенең традицияларына мәхәббәт уятуга. Һәм бу безнең барып чыга. Менә безнең менә бу конкурска кергән кызлар, алар кирип китәләр менә бу матурлыкка, менә бу халыкчанлыкка. Һәм менә шуны әйтәсем килә, менә безнең быел инде 24нче конкурс керәшен шибәрләренең 20 еллыкка без аларның бөтен елларның керәшен шибәрләрен узып зур фестиваль уздырдык. Безнең керәшен шибәрләре Туганайлар редакциясендә эшли бүгенге көндә. Бәрмәнчек ансамбльнең бөтен солистлары керәшен шибәрләре безнең бүгенге көндә. Безнең Ойбагыр вожатыйында да бөтен керәшен шибәрләре эшли. Безнең һәм инде культура үзәгендә дә ул безнең кузница кадров. Безнең кызлар. Бик зур рәхмәт. Тагын сорауларыгыз булса, рәхим итеп. Керәшен шибәренә нинди бүләк әзерләдегез? Керәшен шибәрләренә әлбәттә инде иң беренче бүләк таш аларга. Һәм аларга акчалата бүләк премия. Беренче, икенче, өченче урыннарга. Күләмен әйтә аласызмы? Һәм Мамадыш шибәренә. Күләме аның быел башка елларга караганда күбрәк булачак, бәка әйтмим әле. Интрига булсын. Кызлар бик җаваплылык күрсәтеп әзерләнәләр. Хәтта бәйрәмгә кадәр бер көн алдан бәйрәм узачак аланга килеп, алар инде сәхнәдә ияләшер өчен репетицияләр ясап, шундый эш белән шөгыльләнергә исәпләре бик иҗади якын киләләр. Безнең кызлар искиткеч быел. Менә бик күп елларны без үткәрдек инде бу конкурсны. Менә bütün yıllarda da monday kontingent җыелмый. Бик интересный безнең контингент. Менә не инде Людмила Даниловна, әти-әниләр, кайсыларыгызның өйләндерәсе җегетләрегез бар әйме? Килсеннәр. Менә керәшен дөньясын, шын керәшен дөньясында тормышны дәвам итәсе кызлар менә шунда була инде. Егетләренә, малайларына демши җибәрделәр, аннары килен итеп демләргә. Килсеннәр, күрсеннәр. Алайса без әлеге Петрауга 24нче Петрауда катнашучыларга чыннан да монда тәмле керәшеннәрнең сыйларыннан да авыз итеп булачак, мунчасын да күреп булачак, демшигә мөрәҗәгать итеп барда табып булачак һәм хәтта менә дигән кызда сайлап алып булачак. Монда килмәскә мөмкин түгел. Һәм безнең спикерлар әйткәнчә, хәтта быелгы хедлайнер үзе дә миңа калса бик күп яңадан кунакларны җыяр. Һәм мин әйтмичә булдыра алмыйм. Әле 11 июль көнлегенә Туганайларның 20 еллыгына багышланган медиа Петрауда беренче мәртәбә безнең менә шу скверда узды. Шуңа күрә киләсе елларда да бәлки без моны бик матур традиция итеп дәвам итәчәкбез. Шуңа күрә хәзер районнарда гына түгел, хәтта Казанның төрле почмакларында да Петраулар уза башлады. Һәм бу шулай була күрсен. Оештыручыларга уңышлар, безгә
барып катнашырга, күрергә һәм һичшиксез бу турыда Сезгә дә менә Татмедиа җитәкчелегенә Республика көрәш оешмасы башкарма комитеты исеменнән менә шундый матур бәйрәм уздырганыгыз өчен рәхмәт әйтәм. Минем үземнең дә туганайлар газетасы редакциясе белән 10 ел хезмәтем бәйләнгән. Мин бик шат. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Людмила апа. Бик зур рәхмәт. Яңадан күрешергә язсын. Хәерле, имин, матур көннәр барчагызга да.